баштагы чыккан буын хәзер картая бара, чыннан да тормыш та бара бит инде. Гаиләләре бар, ниндер тормыш галәмәтләре ансы да юк түгел. Шуңа күрә яңа буын килергә тиеш. Ну, яңа буын шул вакытта ниндер идеялы булырга тиеш. Ул идея бармы әле бездә? Менә булай уйланам кай вакыт. Ул идея юк, кызганычка каршы. Ул идея безнең өчен татар теле дибез дә, бит инде ул яшьләр өчен татар теле ничектер абстракт форматта. Ни өчен дигәндә, чөнки күпчелеге аның шәһәр балалары. Шәһәрдә үскән, тәрбияләнгән, монда башка мөхит. Башка күз аллауда. Без аңа игътибар итмибез. Без һаман ниндер теге без дигән, мин дә инде теге ул яшьтәге кешеләргә үземне кертем, но һәр хәлдә без үзебезнең методикабызны кертәбез аларга. Син менә шулай булырга тиеш, шулай булырга тиешсең. Дөнья үзгәрде, мәгълүмати кыр барлыкка килде. Хәзер яшьләр, без дә үзебез ике дөньяда яшибез. Менә бу реаль дөньяда, чынбарлыкта дип әйтик инде, һәм виртуаль дөньяда. Алар кай вакыт тоташа, кай вакыт алар кисешмиләр. Менә без шуны аңламыйбыз. Шуңа күрә менә без яшьләр чойларга тиешбез. Әлбәттә, яшьләрдән тегер бераз җиңел фикер йөртү бар, легкомыслие. Зирәклек җитеп бетми, билгеле. Өлкәннәргә әйтәләр бит, яшьләргә зирәклек җитеп бетми, өлкәннәргә энергия. Шуңа күрә менә бу әйберне ике әйберне тоташтырсак, шул вакытта менә шундый импульс барлыкка килергә мөмкин, минемчә. Ни өчен сәясәткә яшьләр килми икән? Ну, монда шулай проблема катлаулы, чөнки Русиядә сәясәт белән шөгыльләнү гомумән бик шундый мөхәббәтле әйбер дип әйтсәм дә була. Бу бер. Икенче яктан, бездә бит сәясәт бер теге призмаша күренә. Мәсәлән, менә Жириновскийны карыйлар да, менә бу сәясәт диләр, яисә депутат сайлана да, менә бу сәясәт димәк. Юк, ул сәясәт кенә түгел. Сәясәт гомумән ул бөтен без яшәгән, без алып барган тормышның барлык тармакларын үз эченә ала. Шул, мәсәлән, салым системасы дип әйтсәк, тел системасы. Шулай әйтәләр дә бит инде, тел сәясәте, языковой политика, шулай бит инде. Яисә яшьләр сәясәте диләр. Сәясәт нәрсәне аңлата? Сәясәт ул бераз теге гарәпчәдән безгә кергән сүз, аның бераз теге тәрҗемәсе дә дөрес түгел, асылы да. Чөнки беренчедән рус теленә ул политика дигән сүз ул грек теленнән полити, ягъни үзара яшәү мәнфәгате дигәнне аңлата. Сәясәт ул гарәпчәдән кергән ул теге дияне алып бару, тарту сәясәтне ул. Ул шулай түгел. Россиядә шулайдыр ул. Безне халыкны өстерәп алып баралар. Сәясәт ул бераз үз тормышыңны үзең киләү, ягъни мәхәллә системасының менә принцибы ул сәясәт. Без бит революцияга кадәр, инкыйлабка кадәр мәхәллә системасы буларак яшәгәнбез. Һәм ул безгә нык булышты, чөнки ул вакытта безнең милли мәгариф системабыз үзебезнеке булган, мәктәп, мәдрәсә дисеңме, хәйрия системасы барысы да киләнгән булган. Тотрыклылык булган. Булган. Шул вакытта дәүләттән бер тиен акча алмаганбыз. Ул вакытта республикабызда юк иде. Шулай бит инде. Казан губернасы бар иде. Но система бар иде. Хәзерге вакытта республикабыз бар, но аның ичендә, кызганычка каршы, системабыз юк. Ул парадокс. Но шул вакытта безнең республикада көчле булырга тиеш. Республика ул бит нәрсәне аңлата? Рес һәм паблик ул гомум эш, общее дело аңлата. Без катнашабызбы республиканың яшәешендә? Катнашмыйбыз. Чын рәвештә. Чөнки бер яктан безнең элитабыз бар, аларга бөтен нәрсәне, вакаләтләрне бирдегә менә сез эшләгез, без инде үзебез монда, үзебезнең эшләр белән малгабыз. Алай булырга тиеш түгел. Ниндер теге багланыш булырга тиеш. Идарә итүгә буйсынып яшәргә күнеккән халык дип әйтикме соң инде, әйме? Ансы да бар, кызганычка каршы. Безгә әйтәләр, ну сез бит инде авыл халкы. Юк, авыл халкы түгел, чөнки 2010 елдагы җан исәпнең нәтиҗәсен карасак, biz 80% шәһәр кешеләре. Ул Урыстан да безнең статистика бу яктан яхшырак. Димәк, без иң урбанлы, ничек дип әйтергә татарча, урбанизированный халык.
Тагын бер борчыган мәсьәлә тел милләтебез бит инде. Бүгенге көн яшьләре гомумән бу хәл белән кызыксынамы һәм уйлыймы икән бу хакта? Сезнең күзәтүләрдән чыгып, нәрсә әйтә аласыз? Тел проблемасы безнең иң актуаль проблемаларның берсе. Шул вакытта бер карасаң, безнең телгә караш ике яклы, амбивалентный дип аталган. Бер яктан без аңа инертиге изге әйбергә кебек карыйбыз. И туган тел, Тукайның туган теле безнең неформаль гимн булып тора. Шул вакытта без телне ничектер аралашу механизмны буларак кына кабул итәбез. Алай гына түгел. Чөнки тел ул беренче чираттан күзаллау системасы, караш системасы. Ягъни мәсәлән, татар телендә шундый төшенчәләр бар, кайсылар мәсәлән рус телендә юк. Моң мәсәлән, моң сүзе мәсәлән. Күп инде теге исламнан кергән әйберләр, төшенчәләр. Алар тәрҗемә ителми, аларны аңлату да бик авыр. Башка халыкларда да, мәсәлән, якутларда да андый телләр бар. Алар безгә аңлата алмыйлар. Шуңа күрә тел ул теге абстракт механизм гына түгел. Чөнки телдән тыш без дөньяны үзләштерә алмыйбыз. Тел булмаса, син үзләштерә алмыйсың, шулай бит. Без әйтәбез, аралашырга кирәк туган телдә. Мин, мәсәлән, рус телендә аралаша алам, хәтта теге смайликлар аралаша алам, ул проблема түгел безгә. Безгә миллилекне саклап калу өчен менә телнең идеясын, ягъни аның асылын саклап калырга кирәк. Без һаман әйтәбез, юк, әйдәгез теге ниләр, исәнмесез, хәлләргез ничек форматта теге, диалоглар форматында өйрәтик. Ул дөрес түгел, минемчә, дөрес түгел. Чөнки хәзерге глобаль шартларда булай телне саклап булмый. Телне саклап була кайчан без анарга менә шундый җитди карасак. Әлбәттә, яшьләргә дә шулай аңлатырга кирәк. Чөнки без һаман теге иске теге вакыттагыча булган методикалар, аңлатмалар аша аларга телне индерә алмыйбыз. Индерә алмыйбыз, аларга кирәк тә түгел. Алар бездән инде узырып баралар, инглизен дә беләләр, башка телләрен дә беләләр, үзләштерәләр һәр хәлдә. Әгәр дә ул аларга кызык икән. Кызык булмаса, ул үзләштерми аны. Димәк, менә хәзерге вакытта алар өчен татар теле кызык түгел, но аны кызык итәргә кирәк. Кызык, мәгънәви итәргә кирәк. Ничек? Менә кирәк дибез, ничек? Һәм кем моны эшләргә тиеш? Моны бит инде өлкән буын вәкилләре үзләренең заманында алар инде шушы платформаны салып калдырган, дәвам итүчеләр алар без булып чыгабыз, менә шушы урта буын вәкилләре. Әйе, шулай, ул безнең вазифадыр инде, безнең нидә иңнәребездә. Шул вакытта карагыз әле. Менә урысларда телгә башкача мөнәсәбәт. Пушкиннар бар бөтенсе, урыслар булмаса да, мәсәлән, Достоевский шул, мәсәлән, урыс булмаган, бит поляк булган. Менә әдәбият аша, аннарысын фильмнар аша, мәсәлән, ул тел керә. Мин, мәсәлән, Европада яшәүчеләрне белән, кайсылары Достоевский, Толстой аша, төрекләрне дә белән, урыс теле белән шөгыльләнүчеләр, кызыксынучылар. Димәк, безгә югары дәрәҗәле культурны булдырырга кирәк. Мәдәният, сәнгать аша. Мәдәният. Монда да проблемалар күп. Чөнки без мәдәниятне гел теге җыр, бию генә кабул итәбез. Бездә театр бар, чыннан да югары дәрәҗәле театр бар. Аннарысын шундай әйтергә кирәк. Бездә сәяси фикер бар, миңа якын нәрсә. Гаяз Хакый бар. Мәсәлән, Төркия дәүләтенең нигез салучыларның ишесе булган татарлар. Гаяз Хакый, Юсуф Акчура һәм Садри Максуди. 3 татар менә нигез салды. Төркиянең Төркия дөньясының иң көчле дәүләтенә нигез салдылар. Димәк, Гаяз Хакыйны карасаң, анда бит теге инкыйраз гына түгел, анда сәяси аның трактатлары да, язулары да бар. Чыннан да, менә гарәп дөньясында танылган, мәсәлән, Ибн Фальдун бар. 12-нче гасырда яшәүче. Аны әйтәләр инде беренче сәясәт белгече буларак. Европалар әйтәләр, юк, мәсәлән, Макиавелли. 16-нчы гасырда, 15-нче гасырда яшәүче. Бездә Гаяз Хакый бар. Ул хәзерге вакытка якынрак һәм актуальрак. Макиавеллины укысаң да хәзерге вакытка нитеп булмый, кулланып булмый. Ул политтехнолог да булган. Гаяз Хакыйны була. Димәк, менә шуның аша танытырга була. Чөнки Гаяз Хакый хәзерге тел белән язмаган бит ул. Тукай да хәзерге тел белән язмаган. Хәзерге татар теле бит ул бик бозылган тел, ул теге вакыттагы чуарланган һәм гопниклар теле иде.
ул вакытта. Ягъни тел ул кызганычка каршы бетә бара, деградацияләнә. Ни өчен? Чөнки тел ул Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән әйбер. Ул Коръәндә шулай дип әйтелә. Инҗилдә дә шулай дип әйтелгән. Башта сүз иде, сначала было слово. Һәм Коръәндә шулай индерелгән. Икра бисми раббикал лази халак. Икра ул укы, аңла, ничектер теге тасвирла дигәнне аңлата. Ягъни барысы да сүздән башлана. Әгәр дә менә моның аша без яшьләргә аңлатсак, менә тел менә ул нәрсә, менә шундый җитди һәм изге сакраль әйбер, сущность, матдә. Менә миңа калса аларның карашлары үзгәрер бу хакта. Без һаман ничектер искечә менә тел, әби фәлән дигән ул инде аларны дөресен яндырмый иштән. Бу йөрәкне яндыра торган әйбер түгел. Хәрәкәткә этәрмәй. Менә шуннан да күзәтүләр чыгып әйтәм, өлкән буын күп сөйли бу хакта. Һәм ассызыклыйсым килә, сөйли. Яшьләр бу мәсьәләне әлбәттә инде эш, гамәл белән хәл итәргә кирәк дигән фикерне алга сөрәләр. Шулай әлбәттә, чөнки яшьләр бит инде хәзерге вакытта проект рәвештә фикер йөртә. Ягъни, аның методологиясе да бар. Фикер, сүз һәм гамәл. Менә шул өч әйбер булырга тиеш бер рәттән. Фикер йөрттең икән нәрсәдер, сүз әйттең икән, шул вакытта аны башкар. Бездә кызганычка каршы яхшы әйтем бар бу хакта, теге буш сүз турында. Бу сүз чыннан да ул телне бетерә бер яктан, икенче яктан аны инфляциягә китерә, ягъни аның мәгънәсен бетерә. Шул яктан, әгәр дә без сүзгә, һәрбер сүзгә нидер гамәлне беркетсәк, шул хакта миңа калса безнең теге эш коэффициенты югарырак булыр. Менә бүгенге көндә креатив фикерле яшьләр, кызлар, егетләр бик күп бит инде, аларның әле проектларының тормышка ашырылмаганнары да никадәрдер, әле күпмесе халыкка чыкмаган, аның халыкка чыкканнары да шактый инде. Бәлки менә аларны дәүләт дәрәҗәсендә күтәреп, хуплап, бәлки ярдәм кулы сузып җитми торгандыр. Ансы да бар, чыннан да, чөнки бер яктан күп сөйлиләр әлбәттә, менә яшьләр сәясәте, яшьләр белән шөгыльләнергә. Яшьләр тел белми диләр, әйме? Кем дә шул яшьләр янына килеп, сезгә нәрсә кирәк, сез нәрсә борчый дигән нигә бармыйлар юлга. Күбесе нидер теге югары трибунадан матур сүз сөйләп, шуның белән бетә. Яшьләр нәрсә белән яши, нәрсә белән сулый, без белмибез чын рәвештә. Ярдәм дә кирәк аларга. Миңа калсам, ярдәм дә түгел, аларга этәргеч кирәк һәм комачауламаска. Менә шул. Киртә куймасаң, яшьләрнең сәләте дә, энергиясе дә башкарга, проектларын башкарга җитә. Бездә бит ниләр күп, мәсәлән, тоя торган кануннар бик күп. Монда барма, моны эшләмә, моны эшләсәң менә справка кирәк, тегесе монысы кирәк. Мәсәлән, шул ук алдынгы көнбатыш илләрдә андый нәрсә стартап дигән әйбер бар бит инде, әйме? Синең нидер проектың бар, идеяң бар, аны башкару өчен монда әллә нәрсә справка, әллә күпме ниләр кирәк, инстанцияларны йөреп чыгарга кирәк. Анда алай түгел. Мәсәлән, мин бер алдынгы бер химикның мәкаләсен укыдым, ул моннан киткән Казаннан. Ул әйтә, монда эшләп булмады ди. Тегендә, мәсәлән, мин язма калдырам ди, записка, мәсәлән, кичә миңа шундый ни кирәк. Мәсәлән, инде реагент кирәк, химик реагент. Иртә белән шул тора. Бездә ди берничә инстанцияне тегендә барып, справка алып эшләп булмады ди. Монда эшләп була. Шуңа күрә яшьләргә ачык юл кирәк. Менә чит илләр турында кирип киткәч, шул якларга барыр инде, әмма чит илләрне, чит төбәкләрне алсак, анда чыннан да мөмкинлекләр umuman бөтенләй күп, башка. Һәм менә тел мәсьәләсенә килгәндә дә, анда бит инде безгә караганда телгә ихтыяҗ, татар теленә ихтыяҗ азрак, әйме? Гаиләдән кала татар телендә анда урамда да, кибеттә дә аралашмыйлар. Ләкин шуңа да карамастан, тел саклана. Һәм авылы белән татар авыллары яшәүче, чит илләрдә яшәүче авыллар бар, әйме? Моның сәбәбе нәрсәдә икән, Руслан? Беренче чиратта, әгәр дә мәсәлән шул Европаны алсак, анда әлбәттә телләргә, гомумән азчылык халыкларга мөнәсәбәт башкача. Чөнки инде Европа ул, мәсәлән, 700-800 ел буена менә шундый компакт, менә шулай күрше милләтләр, халыклар, дәүләтләр булып яшәгән һәм формалашкан да шулай. Шуңа күрә анда һәрбер, мәсәлән, милләткә ул сөйләшә торган теленә, мәдәниятенә хөрмәт зур. Мәсәлән, шул
Швейцарияны алыгы, кичкенә генә ил, ул Татарстанның ярты не территориясе генә. Шул вакыттан да 4 рәсми тел: француз, алман, итальян һәм борынгы герман теле. Борынгы роман дип аталган. Шул, мәсәлән, Финляндияны безгә якын. Финляндияны алсак, мәсәлән, анда швед теле шулай рәсми тел буларагында 5% кына шведлар яши. Бездә, мәсәлән, Русиядә татарлар саны күбрәк, шул вакытта татар теленә мөнәсәбәт без беләбез рәсми рәвештә. Димәк, менә ул күп нәрсә культурадан, тарихтан килә. Анда чыннан да хөрмәт итәләр, чыннан да, мәсәлән, дәүләт, шул ЕС дип әйтик инде, Авропа берлеге күп кенә акча бирә, шактый мәсәлән, кануннар, ниләр, механизмнар кабул ителә, эшләнелә менә бу телне саклап калу һәм аны үстерү юлына. Бездә андый мөнәсәбәт юк, чөнки ул бездә теге импер комплекс калган, бер тел, бер патша, бер дәүләт дигән әйбер, ул шулай ук бара да, теге Уваров вакытында да триада дигән әйбер бар иде, Самодержавие православие народность. Хәзер дә ул кызганычка каршы алга сөрә. Но шуңа күрә менә яшьләргә дә безгә басым ясарга кирәк бу яктан. Аларның ниенә, ничектер, иҗтимагый юлына, чөнки алар менә бу әйберләрдән арынган инде. Алар менә ул комплекслар аларда юк. Ул комплекслар аларда юк. Бездә әле бар, бездә әле калды, чөнки без әле совет заманы кыйрык белән нитеп калдык. Безгә әле сеңеп калган. Шуңа күрә яшьләрдә менә хәзер там 20 яшьлек, 15 яшьлек яшьләрдә андай бер юк. Алар, мәсәлән, бик теге компетентлы. Аларда күп кенә ниләр, скиллслар бар, мәсәлән, сәләтләр төрле дә, компьютерын да белә, башка телләрен дә белә, тегендә монда йөргә мөмкиннәр, мәсәлән, чит илгә җиңел генә чыгып китәләр. Шуңа күрә менә бу яңа заманча фикерли торган, уйлый торган һәм эшли торган яшьләргә миңа калса кешебезне аларга биргә кирәк һәм барлык ресурслар. Әлбәттә, һәрбер халык үз мәнфәгатьләрен яклый. Бу очракта менә халык санын алу якынлашканда, без татарлар үзебезне нинди дәрәҗәдә яклый алабыз, яклый беләбезме гомумән, күзәтүләрегездән чыгып? Бу өлкәдә дә проблемалар бихисап, чөнки бездә, кызганычка каршы, мәсәлән, юристлар юк. Юристлар юк. Күп кенә төбәкләрдә, сер түгел, мәсәлән, Татарстаннан читтә яшәүчеләр саны, татарлар саны 70%-ка җитә. Монда татарның 30% кына тора. Шул Башкортстанны алсак, мәсәлән, анда да проблемалар бар татарның. Башка өлкәләрдә кайдыр мәктәп ачмыйлар, кайдыр, мәсәлән, хиджаб кигән кызларны рәнҗетәләр, андый нәрсә дә бар, университетта булсын, мәктәптә булсын. Шул вакытта безнең юристларыбыз юк. Мәсәлән, минем дустым бар, Руслан Нагиев, ул танылган кеше, бу хакта күп йөри, тегендә, монда Чиләбегә бара, Свердлов өлкәсенә бара, ул бер үзе, ялгыз гына. Бездә ул институция форматында булырга тиеш. Я, мәсәлән, шул Бөтендөнья татар конгрессы каршында, я ниндидер теге иҗтимагый оешма форматында, мәсәлән, татар юристлары. Ул булырга тиеш. Чөнки татар зур милләт, ул, сез дөрес әйттегез, ул үз мәнфәгатьләрен якларга тиеш. Мәсәлән, республика, әлбәттә, бөтенесен карап бетерә алмый. Шуңа күрә менә иҗтимагый көчләр, иҗтимагый хәрәкәт моны булдырырга тиеш. Ул әлегә вакытта бездә юк. Шул, мәсәлән, кайбер өлкәләрдә, гуманитар өлкәләрдә без алга киткәнбез, кайбер өлкәләрдә. Кайбер өлкәләрдә, кызганычка каршы, без артта калганбыз.